Әлдермештән Әлмәндәр. Фәрештә бу сезме? Минем янга керегез. Тыңлыйм сезне, Газраил әфәнде. Нәрсә бу? Җир өстенең картасы. Җир өстенең картасы булгач, кайда монда Әлдермеш? Әлдермеш? Шәһәрме ул, авылмы? 50 йортлы авыл булырга тиеш. Әлдермеш. Әлдермеш. Ул авыл Европаның көнчыгышында яки Азиянең көнбатышында булырга тиеш. Әлдермеш. Менә. Менә ул Әлдермеш. Ах, әкәянный кайда качып яткан? Әкәянный түгел, Газраил әфәнде. Окаянный. Ярый. Күпне белмәгез. Барыгыз 1550 нче номерлы әҗәл минем янга керсен. 1550 нче номерлы әҗәл Газраил янына. 1550 нче номерлы әҗәл Газраил янына. 1550 номерлы әҗәл Газраил янына. Мөмкинме? Хәлләр ничек, әҗәл? Ярыйсы. Эшсезлектән интекмисеңме? Тын алырга да вакыт юк, үзегез күреп торасыз. Сиңа тагын командировкага барырга туры киләчәк. Әй! Тапты бер йомшакны! Кая тагын? Әлдермешкә. Әлдермеш? Әлдермеш. Париж, Мамадыш, Малмыш. Тәтеш, Тәкәнеш, Әлдермеш. Кем бар анда? Әлмәндәр карт. Нәрсә, хәле мөшкелмени? Киресенчә, җир җимертеп йөри. Алайса нигә? Тыңла. Бүген мин җир өстендә яшәүче адәм балаларының исемлеген укып утырдым. Шунда Әлдермеш авылында яшәүчеләрнең исемлеге дә кулыма эләкте. Ул авыл халкын бөек Алла туксаннан узып яшәмәсеннәр дип яраткан. Әлмәндәргә 91. Ишетәсезме, 91! Әгәр дә бу хәлне бөек Алла үзе сизеп алса, беләсезме ни булачак? Дөрес, бар хәзер үк Әлдермешкә оч, Әлмәндәр карт минем хозурымда булсын. Баш өсте, әмер үтәлергә тиеш. Алла карга дигән ай асыл кош, тәүбә иттеңме әллә очмаска? Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем, чибәр-чибәр кызлары кочмаскай. Син тәүбә итсәң дә, мин итмәдем, чибәр-чибәр кызлар кочмаскай. Кайсы шуларда? Бу бит Сафиулла иде. Э, Сафиулла улым, әйбәт әле. Кая барасың, улым? Эшкә барыш иде, эшкә. Эшкә барышсың менә, бик әйбәт. Кара әле, Сафиулла улым. Теге эшкә барышлый конторга керсәң, анда Болгадир Әптирине күрсәң, әйт әле. Нәрсә ди? Әлмәндәр абзый ахмак дип әйтте диген, яме? Ярар, Әлмәндәр бабай. Миңа, миңа эшкә әйтми, куркып торма, әйт. Алла карга дигән ай асыл кыз, ай имә. Ни хәлләрең бар, кәефләрең ничек, исән-сау гына йөрисеңме? Ай, рәхмәт, әйбәт әле, кызым. Кая барасың, кызым? Чишмәгә барам, чишмә суына. Шулаймыни, менә тормышың шул чишмә суы шикелле саф булсын, ару булсын, кызым. Рәхмәт яхшы сүзеңә. Исән бул. Бабай, сау бул. Исән бул, кызым. Әбиеңә сәлам әйт. Ассаламу алейкум, Әлмәндәр бабай, ни хәлләр? Бу синмени әле? Мин. Беләсең килсә, мин син биргән сәламне алып та тормыйм. Нигә? Хәтеремне калдырдың, эшкә әйтмисең. Иртәгә эшкә барасыңмы, иртәгә? Эшкә дисең, улым? Әйе. Ай, рәхмәт. Барам, улым, барам. Менә эш коралларым тәртиптә. Син һәмишә шулай миңа эшкә әйтеп тор, мәгънәле бул. Ярый, Барам, көтәбез. улым, барам. Аллаһка. Хәмдүанов! Хәмдүанов! Исәнлекме, саулыкмы, Әлмәндәр абзый? Шәп бит әле, Хәмдүанов! Кай якка болай төркелдисең? Шул төркелдәрлек кенә калды да инде. Чыккан идем әле менә. Чыккан идең, алай булса, әйдә, бакчага да кер әле, рәхим ит әле, Хәмдүанов. Кер әле, кер әйдә. Ай, Алла! Бер дә генә тик тормыйсың, Әлмәндәр абзый, тагын ниләр эшлисең? Дача? Дача? Әйе. Ансы ни була тагын? Менә Казанга баргачтыннан Искәндәремнең кызының кызы кала читендәге бакчаларны алып барды. Менә шунда бакча уртасына тактадан өй салып куйганнар. Менә шул дача дип атала икән инде. Син дә шуны эшлим дисеңмени инде? Ясыйм, ясыйм. Бакча уртасына тактадан өй салып куям. Алай икән. Анау ындыр табагы да йортыгызда кысанлыкка киттеме әллә? Эй, Хәмдебану. Тукта, тукта. Муса! Тукта, хәзер, хәзер. Алла Ходаем. Эй. Эй, билләһи. Хәзер. Белгән кеше. Әллә ниләр эшли шул, әллә ниләр. Эй, абзам. Әйдә, утырып тор, Хәмдү. Утырып. Утыр. Ярар, Әлмәндәр абзый, бисмилла. Хәзер, хәзер. Ай, җаным. Аллаһы да. Кысанга китте шул, Хәмдү. Кысанга китте. Килен явызланды, картая башлады. Уңмады малай, уңмады. Озын гомерле хатынга туры килде. Алай димә, Әлмәндәр абзый. Син үзең дә бит Аллага шөкер. Нәрсә үзем дә? Мин ир кеше. Ир кеше ул үз гомерендә бер ике хатын да җирләрлек яшәмәгәч ир кеше буламыни анда? Әстәгъфирулла диген. Ярар, Хәмдүнә, ярар, син тагын миңа ачуланып үпкәләп китә күрмә тагын. Мин бит ике генә дидем, өч димәдем. Син озын гомерле буласың, Ходай кушса. Язганы булыр. Нишләттем соң, Хәмдүбану? Йөзембикәм белән Фәхриҗамалымның гомерләре кыска булдылар шул. Әйе, әйе, әйе. Берсе 60-та, икенчесе 74-тә дөнья куйдылар. Әйе, әйе. Үзең беләсең, гаебем юк. Үз әҗәлләре белән үлде. Инде менә болай, Хәмдүбану. Мин инде сиңа бик күптәннән бирле әйтергә җыенып йөрим. Әйе. Мин әйтәм, ялгыз яшәүләре сиңа да бик җиңел түгелдер инде. Хәмдебану, кара әле. Чык син миңа кияүгә, ә? Әстәгъфирулла. Тузга язмаганны ни сөйлисең? Өрмәгән җиргә дә утыртмам. Җәй көннәрендә бакча уртасындагы менә шушы дачада яшәрбез. 70 яшьлек карчыктан көлмәсәң теге. Көлмим мин, Хәмдебану, чынлап әйтәм. Соң килен кулына карап ята алмыйм бит инде мин. Җир җимертеп йөргән чагымда. И билләһи. Мин белгәннән бирле авылның бер шүрәлесе булдың инде син. Ай Алла, шүрәле булып мин сиңа нинди явызлыклар кылдым инде. Явызлык кылдың димим мин сиңа, адәм көлдердең. Көлсә ни булган? Булмаса да инде кит аннан, кит, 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 кит. Син тегеләй дә, болай да дигән булып, миннән гаеп эзләп маташма. Хәзерге моментта син миннән дә әйбәт кияү егете таба алмыйсың инде. Әстәгъфирулла. Бер галам әле, бер галам әле. Ай чәчең кедрә, чәчең кедрәй, арасыннан җил өрә шул. Бер галанып, йөргән булып, кызлар үзен сүдерәй. Хансы нишләгән тагын? Капкамы? Әйе. Бикләнгәндер ул, Хәмдүбану. Бикләнгән? Әйе. Ач тизрәк әйдә, ач. Ярар, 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 шаулама, нәрсә шаулыйсың? Хәзер элекке заман түгел, теләмәсәң әнә дүрт ягың кыйбла, һәркем үз иркендә. Вакытым юк, ач тизрәк әйдә. Хәмдүбану, мин синең үзеңә яхшылык эшләмәкче идем бит. Аллам, Ходаем. Ай, Алла. Ач тизрәк. Ярар, алайса, мә, мә, мә. Мә, мә, мә. Мә, мә. Ни ул? Әйтте ба, әйтте ба. Минем менә мин сиңа әйттем аны, картаеп акыл кермәгән нәрсә. Әйтте ба. Молодец, карчык. Нык тора, бирешми. Әлмәндәр бабай. Нәрсә, малай? Исәнмесез, Әлмәндәр бабай. Әйбәт әле, малай. Әлмәндәр бабай. Нәрсә, малай? Гөлфирә кайттымы әле ул? Ә кем соң ул Гөлфирә? Көлмә инде, Әлмәндәр бабай. Көләм әле, малай. Гөлфирәнең кем икәнен әйтмәсәң, мин дә әйтмим. Менә синең оныгың. Дөрес әйтмәдең, оныгымның кызы. Нәрсәгә кирәк булды сиңа минем оныгымның кызы, ә? Соң, нәрсәгә кирәк дип? Болай гына инде, Әлмәндәр бабай. Минем оныгымның кызы болай гына. Кирәк булса, мин синең белән сөйләшеп тә тормыйм, бар чыгып кит. Әлмәндәр бабай кайтмадымыни? Белмим. Соң әйт инде, Әлмәндәр бабай. Үзең әйт, ник кирәк? Кирәк. Әйт инде, ник кирәк? Әйт инде, ник кирәк? Эй, җебегән авыз. Пешмәгән. Яратам диген. Шуңа кирәк диген. Соң, Әлмәндәр бабай, нишлибез соң? Нишлибез? Кайткач та үзем кереп әйтәм. Әйтерсеңме? Әйтәм, агайнакта. Әйтәм, әйтәм. Ярар, Әлмәндәр бабай, әйтерсең. Әйтәм, әйтәм. Ай, Ай, чәй эчәсе килеп китте бит әле. Кайсыгыз бар анда өйдә? Миңа чәй чыгарыгыз әле. Өйдә берәрегез бармы анда? Чәй кирәк иде. Кайсы бар икән анда өйдә? Әллә йоклап яталар инде. Чәй кирәк иде миңа. Әллә өйдә йоклап яталар инде, Ходай. Кирәк инде. Кайсысы бар икән анда өйдә? Нима? Чәй кирәк иде. Кайсыгыз бар анда? Сүземә колак салыгызчы. Ай. Ни булды тагын? Нәрсә? Колагыгызга шомала сылап куйдыгызмы әллә? Ярты сәгать буе кычкыртасыз. Җәҗәкәй, үземә нәрсә кирәк? Нәрсә кирәк, нәрсә кирәк? Чәй кирәк! Самавыр кайнаган, өйгә кереп эч. Әйе, сезнең шикелле өстәл артында җәелеп чәй эчеп ятырга минем беткән ди эшем. Мин сезнең шикелле тик ятмыйм. Кем кушкан сиңа? Кирәкмәгән эш эшләп йөрмә. Такта әрәм итеп йөрисең шунда. Килен, нәрсә тагын телең озайдымы? Телеңне тый. Җитәр, 40 ел тел яшердем, җүләр булганмын, Менә шул җүләр. 40 ел яшергән телеңне 10 елда чыгарып бетердең инде. Матри килен, карымны кыздырма. Мин кызсам, Кызсам дигән була, Ходаем, кызып нишләтерсең сиңа? Кем эшләде мин сиңа? Тиз бул. Ай, Алла, Кабатла. ишетәсеңме моны? Эй, уңмады малай, уңмады. Шәрелдәп тора бит, ә? Шулай, шулай, шулай шыркыма тора. Бер шатыр. Үтте дә китте. Яшкына. Тупа. Кая куя? Менә монда кой. Нәрсә белән эчәсең? Бал беләнме, варенье беләнме? Бал тирләтә килен, шикәр чыгар. Ярар, әткәй. Акылына килгән тагы үзе. Шулай пәриләрен качырып тормасаң, хәзер азына башлый ла. Әллә кая китеп югалма. Яңадан кычкырыла калмасын. Юк инде ул. Юк инде ул. Үзеңнең хәләл хатының булмаса, юк инде ул чортыматыр. Йөзем бикәм ясаган чәйне эчеп җибәргәч, өчәр көн буе айный алмый йөри торган идем. Бабай! Бабай, нихәл? Кем бар анда? Бабай, нихәл? Әй, бәтәгә акмыйк. Ишолым килгән икән. Әйдә, уз улым, төш кыймадан кер монда. Кермим. Нишләп? Керсәм, конфет бирәсең. Бирсәм ни була? Мин аны ашыйм да минем тешем авырта. Ә, алайса конфет бирмим, улым. Кер әйдә, кер, кер әйдә, кер. Кер, улым, кер. Әйдә. Утыр менә шушында менә улым. Утыр. Ай, менә шулай, молодец. Ни хәл соң, улым, ә? Әйбәт. Әйбәт булачыннан кая күрешеп тә җибәрик инде, әйдә. Юк, алай иттереп түгел инде ул. Син менә җегет белән менә менә болай иттереп шапылдатып күреш, яме? Ой, менә шулай. Ай, ай, ай. Ай, әле. Борыныңа да сөртеп җибәрик инде алайса. Маңкалы борын белән йөрү егет кешегә килешми ул. Кызлар яратмас үзеңне. Яле, опа! Мин аны сөртәм дә ул тагы чыга. Менә шулай менә явыз икән. Я, улым, нинди матур яңа җырлар өйрәнеп килдең соң, а? Яле. Су буенда тал тирәк, тал тирәккә су кирәк. Кыска буйлы егетләргә озын буйлы кыз кирәк. Тагын, улым, тагын, тагын, тагын. Аклы күлмәкләр килешми кия белмәгәннәргә, сөйгәнемне әрәм итми сөя белмәгәннәргә. Тагын, улым, тагын, тагын. Тагын әле өйрәнмәдем. Шулаймыни? Икенче юлы килгәндә, улым, тагын шундый матур, яңа җырлар өйрәнеп кил, яме? Ярар. Менә шуның өчен үзеңә. Симез генә шикәр бирим әле, мәле. Ә, сиңа ярамый бит әле. Синең тешләрең авырта, әйме? Хәзер, улым, бер дә. Борчылма, җайлыйбыз аны. Килен! Килендем! Ай, Алла! Нәрсә инде тагы? Килен, күп итеп бал белән кашык чыгар әле. Үлем, тирләтә идең ич, әле генә. Үземә түгел, килен. Ой, бетмәс мондалар, бөтен авыл малае безнең ишек алдында. Килен, әрепләшмә, әйткәнне эшлә. Ой, конфет ярамаган бигрәк тагын, бал. Конфет ашаса теш авырта аның. Ә менә бал ашаса эче авыртыр. Килен, әрепләшмә дип әйттем. Соң бит инде әткәй. Канымны кыздырма. Мин сиңа бал ашарга түгел, үлеме. Искәндәр. Искәндәр. Бар әле, бар әле үзең чык әле. Моның белән җафалый бул мине. Ай-яй. Ай. Ай. Килен, мин сиңа бал белән кашык чыгар дигән идем. Син кашык белән бал чыгаргансың. Җәрәр. Җалап кына эчерсез, борчак боткасы түгел ул. Утыру. Ой. Ой. Яр улым, аша авызыңны. Кабып йот әле, ә? Кирәкми. Юк, нишләп син алай тиз үпкәләүчән булма, җегет кеше бул, авызыңны зур итеп ач та кап та яр улым, яр. Хоп, хоппа. Тәмлеме, улым? Тәмле. Эй, тәмле булмаска. Бал ич ул. Яр улым, китер әле. Кашыкка сыланганнарын китер әле, авыз кырыйларыңа сылап куйык. Әйт! Кабып йоткач та тиз бетә ул, улым. Ә менә болай, менә болай иттереп. Озак итеп жалап йөрисең аны. Яр, бар инде, әнә, әниең эзли чыгар, бар. Бар өеңә кайт, яп. Ярый, хуш, бабай. Хуш, Исап. Эй, сабый да сабый, син дә сабый. Сезнең шикелле тумас борын картаймам инде. Җиде бала үстереп, сабыйлар яратмыйсың. Менә. Соң шул сабыйлар да булмаса, ни чуртыма кирәк бу дөнья? Эй, алар белән, алар белән. Чәй беткән, чәй чыгар. Үлем, кай арада чөмереп бетерде. Мин бит сиңа әфисәнке түгел. Нәрсә, тагын телең озайдымы? Син телеңне тый. Озайса да, кыскарса да үз телем. Үз телең түгел, синдә шайтан теле. Булсын, үзеңдә дә сандугач теле түгел. Карале менә. Карале, син әрепләшмә минем белән, килен. Сиңа кайната бит, син әйткәнне эшлә. Канымны кыздырма. Мин кызсам. Карале менә тапкан бер сүз тагын кызсам дия, кызып нишләтерсең соң син? Әрепләшмә. Үләме? Искәндәр ишетәсеңме? Әйткәнне эшлә. Тагын кызсам дип әйтә, карале. Тагын кызсам дия. Ай, уңмады малай. Ай, уңмады. Кара инде, чәрелдәп тора бит. Үлем менә, үлем. Ай, үземдә булса. Эй, үземнән дә булмады инде. Юаш бул. Ни беренче хатыныма, ни икенчесенә кул күтәреп кизәнгәнем дә булмады. Нәрсә инде син, әттәй? Иркенләп ятарга да бирмисең. Шул чәеңне кереп эчсәң булмыймы? Булмый. Сезнең шикелле өстәл артында җәелеп ятып чәй эчәргә минем вакытым юк. Ана син эч чәйне яткан килеш. Беләсең ләбаса, мин авырыйм. Эй, чирләшкән. Мин Япь-яшь башыннан чирләп ята. Мин күргәннәрне күрсә. Нәрсә күрдең соң син? 4 ел сугышта йөрдем. Кара икән, 4 ел сугышта йөргән. Ана аның каравы мин 4 ел буена синең 5 ыштансызыңны ашаттым. Ана һәммәсе әҗүш-мәҗүш шикелле кара балчыкка чыкканчы кимерәләр иде. Аннан соң ана 3 ел буе колхозда председатель булып синең хатының ише сыбанилар белән талаштым. Ана аларның һәрберсе 10 нимешкә тора. Тәнем тулы яразы. Юләр, пешмәгән. Шуңа күрә яра. Һей, кулыңда пушка була торып яраланып ят инде. Ана Жапон сугышында чакта кулымда менә мылтык кына иде. Чорт табылмады. Без сезнең чактагы сымак пушка артына пысып ятмый торган идек. Менә кулыбызга штик тотып, Жапонның өстенә менә шулай иттереп, Ура! Кычкырып бара торган идек, белдеңме? Синең белән бәхәсләшеп буламы? Ә син бәхәсләшмә дә, улым. Ник дигәндә син үзең гаепле. Соң син бит чирлим дип өйдә ятасың. Чир бит ул, улым, яткан кешене эзләп кенә йөри. Ә эшләгән кешедән курка. Ник дисәң, ул эшләгән кешегә ябышып тора алмый ул. Тир белән җуылып төшә. Ай, бар, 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 кереп ят әле, бар. Утырма әле каршымда күз киеге булып. Тукта. Менә бу шинякларны ала кер. Аннан хатыныңа әйт, бүген кичкә үзе кискән токмач белән итлаш пешерсен. Гырмишин белән макарон салмасын. Ай, бу сугыш. Әрәм итте бит Живадурдай малайларны. 70 яшендә. Әҗәл көтеп ят инде. Әй! Әссәламү галәйкем. Нәрсә кинәт кенә башым әйләнеп китте. Күз алларым караңгы. Әллә берәрсе бар инде, әллә колагыма ишетелә. Галәйкем әссәлам. Әлмәндәр атлы карт син буласыңмы? Әлмәндәр. Мин булам. Ә менә карты кайда йөри торган, анысын белмим. Кул биреп күрешик, Әлмәндәр. Минем шулай танымаган кешеләргә кул бирергә ашыга торган гадәт юк инде. Шулаймы? Ярый алайса. Ишек алдында кеше кара юкмы? Күреп торасың бит, ялгызым гына. Бик яхшы алай булгач. Утыр әле менә монда. Юк әле, әйтеп сөйләш әле. Каян килдең? Нинди йомыш белән буласың? Ашыкма, Әлмәндәр. Ашыкма, дидем. Утыр! Эшне моннан башлыйк, Әлмәндәр. Әй, исемең синең Әлмәндәр. Атаңның исеме Җиһангир, бабаң Морат Хуҗа атлы, телисең икән, җиде бабаңа хәтле санап күрсәтә алам. Моннан өч көн элек сиңа 91 яшь тулган, ике тапкыр өйләнгәнсең, кыскасы менә монда синең бөтен гомерең тасвирлап язып куелган. Хикмәт! Кем соң син? Кул бирергә теләмәдең, Әлмәндәр, инде ашыкмыйча тыңла. Бабаң кырыкта, атаң 45тә дөнья куйганнар. Син нишләп 91гә җиттең? Анда синең ни эшең бар? Бар, Әлмәндәр, барлыгын соңрак белерсең. Соравыма җавап бир. Соң башкасын белгәч, анысын да үзең бел. Дөньялар рәтләнеп, матураеп, иминләнеп, тугаеп китмәсә, мин үзем дә кырыктан әллә ни уза торган кеше түгел идем. Дөньялар никадәр тугаеп китмәсен, кеше барыбер үләргә тиеш, кеше мәңгелеккә килмәгән. Әле, әллә каян килеп кердең дә бөтенләй тузга язмаган сүзләр сөйли башладың. Бар әле. Бар, синең белән сөйләшеп утырырга вакытым юк әнә. Сиңа әйтәм бит. Иди, отвали отсюда, понял? Мин шаярмыйм, Әлмәндәр. Мин шаяра белмим. Әллә таныдыңмы, Әлмәндәр? Каядыр күргәнем бар шикелле. Ялгышмыйсың, Әлмәндәр. Без синең белән өч тапкыр очраштык. Монысы дүртенчесе һәм соңгысы. Кем соң син? Мин сине беренче күрү белән үк таныдым. Бераз үзгәргәнсең, үзгәрүен шулай да таныдым. Без синең белән беренче тапкыр 1905 елда очраштык. Япон сугышы вакытында. Син яраланып кит, ята идең, мин сине алып китәргә дип килдем. Ләкин син китәргә теләмәдең, яшь идең, көчле идең, мине ектың. Ачуым килде килүен, нишләргә кирәк, кире борылып китәргә туры килде. Хәтерләмим бит, әй. Яхшы! Икенче тапкырында 1915 елны син урман уртасында бил тигентен сазга батып ята идең. Пленнан качып чыгуың иде. Мин килдем, син әйттең, саздан чыгыйм, алып китәрсең дидең. Мин көттем, син чыктың да чыккач тайдың, мин алдадың. Өченче тапкырында 1930 елны син колхоз төзеп йөргән өчен кемнәрдер сәнәк белән чәнчегәннәр иде. Урман юлында аулап ята идең. Мин таң килдем, ләкин Евстигней атлы бер кеше килеп чыгып, сине минем кулдан тартып алды. Таныдыңмы инде? Син Әҗәлме? Нәкъ үзе. Ник килдең? Әҗәл кешеләр янына ни өчен дип килә? Мин сине чакырмадым бит. Син мине теге чакларда да чакырмаган идең. Ләкин мин бит хәзер яралы түгел. Мин исән, сау. Менә монысы икенче мәсьәлә. Син Ходайның кодрәтеннән узып артык яшәгәнсең. Менә шушында кулыңны куй. Нәрсә соң бу? Повестка. Шуңа кул куюың була, туп-туры безнең шеф Газраил янына юнәләсең. Кит әле, булмаганны сөйләмә әле. Мин ялганны белмим, Әлмәндәр. Куй кулыңны. Нәрсә? Шулай иттереп син миңа вакыт җитте дисеңмени инде? Җитте. Кара әле, бик тиз була түгелме соң, әй? Ничек тиз? 91-гә җитте тиз имеш. Ярар, ярар, бик зикеренмә, әзрәк уйлап карыйм әле. Бернинди уйлану да юк. Минем белән бәхәсләшергә, тарткалашырга уйлама. Бер адәм баласының да мине җиңә алганы юк. Галимнәр дә, патшалар да бар да җиңелеп киләләр. Туктале, әҗәлек түгел. Минем эшлисе эшләр бар бит әле. Шул эшлисе эшләремне эшләп бетерим инде. Аннан соң килерсең. Бу дөньядагы эшне бер адәм баласының да эшләп бетерә алганы юк. Әгәр дә барлык эшне син эшләп бетерсәң, синнән соң килгәннәргә эш калмас иде. Эшсезлектән гаҗиз булган адәмнәр акылдан язарлар иде. Әткәй! Әткәй димен! Кер әле! Нәрсә булды килен? Кер әле! Нигәдер кинәт кенә Искәндәр авырайды. Кер әле! Ай Алла! Үләм! Әйдә әле! Кем бу карчык? Үләм! Башкасын белгәч, анысын да үзең бел. Гафу ит, әлегә кызыксынганым юк. Искәндәр дигәнең малаеңмы? Чирлимени? Ә, менә явыз синең җирең кагылгандыр әле. Каяны? Эй, бусагадан атлыйсы булма. Ишетсен колагың. Минем янга килгәнсең икән, мин чыкканны көт. Сүзеңне тыңлыйм, Әлмәндәр. Тик озаклама. Чык! Ләхет. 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 Нишлисең син, явыз? Я, малаең Искәндәрнең хәле ничек? Нәрсә булсын ди? Җыйга турда таптаса малайга. Ха, менә иркәләп үстердем дә малайны, хәзер әнә иркәләнеп ята. Аның хатыны да үзенә тиң, шырын тимә, шыр итә. Ялганлыйсың бит, Әлмәндәр. Күзеңнән күреп торам. Күрсәң күрсең ди. Дия төшерде чорт матыр. Куй кулыңны. Ярар, куярмын. Тотып тор әле такта башын. Карале, син минем белән алай сөйләшмә. Ачуымны чыгарма, ачуым яман минем. Мине тыңламаганнарга рәхимсез мин. Торасың бит инде, җыенып ятам ич инде. Үләргә җыенган кеше такташ кылыймыни? Менә, надан, мин үлгәч тә миңа чардуган кирәкме? Чардуган корырга такта кирәкме? Менә монысы икенче мәсьәлә. Әйдә. Тизрәк эш кыла. Чардуганыңның такташы. 91-гә җиткәчтеннән бик тиз эш кылап булмый шул. Тотып тор инде такта башын. Мин монда такта тотырга килмәгән. Алайса көт. Алла карга дигән ай асыл кыш, тәүбә иттеңме әллә үлмәскәй? Син тәүбә иткәндә мин дә иттем, әҗәл дуска кулым бирмәскәй. Син тәүбә иткәндә мин дә иттем, әҗәл дуска кулым бирмәскә. Син җырлый беләсеңме? Әйдә, әйдә, ышкыла, вакытым тар, план үтисем бар. Ашыктырма, мин арыйм бит инде, мин карт кеше. Әнә, озак яши ала карга. Адәм баласыннан шул ала карга гомерендә жәлләгән бит ул. Ала каргалар минем карамакта түгел. Карамакта булмаса да, муеныңны сузып минем янга син килгәнсең бит әле. Мыскыл итмичә генә сөйләшүеңне үтенәм. Онытма, син мине түгел, мин сине алып китәргә дип килдем. Син мине алып китәргә килгәнсең дә, минем мыегым да селкенми әле. Кара әле, картлач, нигә үзең ышкылыйсың син, ә? Син үлгәч, ышкыларлар әле бүтәннәр. Үзем исән вакытта бер эшемне дә кешедән эшләткәнем булмады минем. Кара әле, картлач, ошый башладың бит әле син миңа, ә? Югыйсә башкалар мине күргәч, мәлҗерәп, коелып төшәләр, кул куйганда куллары калтырый. Алып китүе дә күңелсез болай булгач, көтәм. Һәйбәтләп ышкылач чардуганыңның тактасын. Бар инде, бар инде, торма инде җан өстендә. Әнә, урамда капка төбендә эскәмия бар, шунда чыгып кит. Мин беркая да китмим. Алайса тор шунда, сураеп. Бар инде, бар, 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 эшләгән кеше янында торганчы, бар әнә, пес иткән кеше янында тор. Шәп! Гомеремдә болай көлгәнем юк иде. Әйдәле, Әлмәндәр, утыр минем янга. Көлдер. Бабай! Дау бабай! Ай, кызым, дәү әбиең йөзен бикә дип тора бит. Бу чаклы аның яшь вакытына ошарсың икән. Казан дигән каладан Гөлфирә кызым кайткан бит. Кил әле, кызым, дәү бабаңны бер нәгатап Дәү бабай, кычкырам, кычкырам, ә син ишетмисең. Әй, әбез кызым, Әҗәлетдин бабаң белән сөйләшеп торадыр бит. Кем ул дәү бабай? Эй, бик җүнсез бер нәрсә шул. Алай дип әйтмә инде, дәү бабай. Үзең әйтәсең, олы кешеләргә ямьсез сүз әйтергә ярамый дисең, ә үзең. Ярамый, кызым, ярамый. Дәү бабай, мин кайтканга шатландыңмы? Эй, белмим инде, кызым, кем күбрәк шатлангандыр инде. Соң инде, мин дә синең. Юк инде, кызым, тагын берәү бар әле. Әнә теге урамда тора. Дәү бабай, Әби белән бабай өйдәме? Өйдәләр, кызым, өйдәләр. Әтиең белән әниең исән-сау калдылар. Исән-саулар да, бабай, сиңа бик күп иттереп сәлам әйттеләр. Ай, рәхмәт. Аннан соң сиңа күлмәк җибәрделәр. Күрсәтимме, дә, бабай? Кирәкми, кызым. Бәйрәмдә, Сабан туенда киярмен. Бар, өйгә кер, кызым. Бар, бар. Рәхмәт, рәхмәт. Ай, рәхмәт. Бар, бар. Бабай! Ял ит, чәй. Чәй. Чибәр кыз, чибәр. Син явыз яшьләргә, чибәрләргә, матурларга күзеңне салма. Сиңа менә минем шикелле картлар да менә моннан җитеп ашкан. Шулаймы? Әйе. Бер акыл өйрәтимме сиңа әллә? Кирәкми. Минем үз акылым үземә җиткән, арттан кергән акыл әнә җил белән чыгып бетә ул. Кызык! Имә әлмәндә. Нәрсә кызык? Берәүләр мине көтеп яталар, мин килмим. Син көтмәдең, мин килдем. Хикмәт шунда, Әлмәндәр, чакырылмаган җиргә кешеләр дә соңга калмый Бар шикелле. инде, монда юк бар фәлсәфә сатып торма инде. Мин синең бу повесткаңа барыр кул куймыйм. Ник? Ана Газраилең үзе килсен. Алай булмый. Була. Минем анда барып йөрергә вакытым юк. Ничек? Өйләнәсем бар. Нишлисең бар? Өйләнәсем бар. Көлдереп үтерәсең син, Әлмәндәр. Син авызыңны җырма, явыз. Беләсең килсә, менә минем сугышта үлеп калган дүрт малаемның икесе өйләнмәгән иде. Менә мин үзем өчен бер тапкыр өйләндем. Беренче малаем өчен икенче өйләндем. Икенче малаем өчен тагын бер тапкыр өйләнәсем бар әле минем. Ә син миннән җан сорап килгәнсең. Тинтәк, менә сиңа җан. Гафу ит, Әлмәндәр. Мин сорамыйм. Таләп итәм. Өркеттең, чәнти бармагымы селкеттең. Бар чыгып кит. Әлмәндәр, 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 әйдә, уйлап кына сөйләшик әле. Уйлаш нитәсе юк, тотар менә шу такталарны шул башыннан. Нишләтәбез? Бакчага ташыйбыз. Нигә тагын? Баргач шуннан күрерсең. түгел бу. Әллүр, әллүр, давай, давай, давай. Әйтмә әле. Эш түгел бу. Тукта, әле, пычкыны дөрес тотмыйсың син. Менә пычкыны, менә бер тактаның өстенә куеп. Надан, тукта, хайван. Монысы, монысы үзеңнең аягың бит, сарык. Соң, үз аягыңны үзең кисәсең бит, хайван. Аягыңны кисәсең бит, надан, сарык. Ай! Ни синең белән? Куй менә монда пычкыны. Менә тактаны тот кулың белән. Ә хәзер әйдә, әллүр. Әйтмә шул сүзеңне. Нишләп? Йөрәгемә ярамый. Әйдә, Нишләдең? Әллә кәҗә маегы чыгардым, ә? Ә? Бар, бар, алайса утырып ял ит. Я теге дөньяга минем урынга үзең китәрсең дә, Алла каршында синең өчен җавап тотарга туры килер. Мин үлемсез Әлмәндәр. Үлемсез булу бик начар ул. Үлү зур бәхет ул. Сез кешеләр шуның белән бәхетлеләр. Сез төзисез, өмет белән яшисез. Минем өметем юк, мин җимерүче. Син нигә җимерәсең? Дөнья Син җимермә. Карале, син шулай иттереп мине алып китәм дисеңмени инде? Шулай итәргә туры килә инде, Әлмәндәр. Карале, әзрәк сабыр итмисеңме соң, а? Күпме? Күп түгел инде, бер 50 генә ел. Соң. Көлдерәсең, Әлмәндәр. Юк, дөньясы бик әйбәтләнде бит. Юк, булмый, Әлмәндәр. Мин сиңа иң күп дигәндә чардуган эшләп бетерерлек кенә вакыт Алайса бер ел, а? Әй, сүз түгел. Юк, бер атна инде. Талкыш. Юк инде. Тукта әле, тукта. Хуҗа миңа әйтте. Тизрәк алып кайтып җиткер, диде. Синең аркаңда строгий выговор с занесением в личное дело аласы Ай, килми. Алла, юк нәрсәсен бәхәсләшеп утырма инде. Соң инде, Әлмәндәр, үзең беләсең бит инде. Һәркемнең үз нәүбәте. Менә бүген синең янга килсәм, иртәгә малаең гына килеп, шулай бит инде ул. Алайса син бар, бүтән эшләрен эшли тор. Вакыт җиткәч Юк, килерсең. кара әле, бәхәсләшмә, бәхәсләшмә. Әйдә, эшкә тотындык. Эшкә ярый. Эшкә ярый, әйдә. Тот пычкыны. Юк, үзең тот. Мин такта тотып торам. Ә, алайса менә син менә шушы тактаны тот та име? Әйе. Әлнур минем арттан. Бер сүз әйтеп булмый сиңа. Чистый хезмәтче итеп бетердең. Дөрес әйтәм, мин сиңа хезмәтең өчен гомерем белән түлим. Әле әҗәл итте. Аста менә шушындый озын такталар бар бит, димме? Шуларны менә моннан монда ташы. Менә шундый такталар. Опа! Туктале, әҗәл итте. Туктале. Менә. Соң бит такта түгел бит бу, надан. Нәрсә? Соң бит бу аңгыра. Бу такта башы бит бу. Соң мин сиңа менә шундый озын такталар дидем бит. Бар тиз бул. Ялкау. Әҗәл итте. Туктале. Мәммәт. Уф. Карале, әҗәл итте. Ни өчен әле мин синең бу повесткаңа кул куярга тиешмен, ә? Соң әйттем ләбаса, Ходайның кодрәтеннән узып артык яшәгәнсең. Ярар, ярар. Ярар, әйдә. Черт матер, мин сезнең законыгызны бозган булып чыгам, ди. Ә менә синең Ходаң үзе бер нәрсәне беләме, ә? Нәрсәне? Менә минем берсеннән берсе матур, берсеннән берсе таза, жибадурдай биш малаем бар ие. 41 нче елны сугыш чыккач, шуларның бишесе дә сугышка киттеләр. Иң олысына 36, иң кечкенәсенә 20 яшь иде. Ә шуның дүртесе әйләнеп кайтмады. Менә әгәр дә синең Ходаң безнең авыл кешеләренә 90 га хәтле яшәргә рөхсәт бирми икән, нишләп соң ул менә минем малайларымның 90 яшькә җиткәннәрен көтмәгән, ә? Менә шулай әйттем. Бар, Азраилеңә кайтып әйт. Әлмәндәр абзыйга үләргә иртәрәк әле, диген. Аның, диген, сугышта үлеп калган дүрт малае гомер эчендә яшәсе бар, диген. Аннан соң килерсең. Дөрес әйтәмме, ә? Ярый. Ярый, әйтик, син тагын бер 30 ел яшәдең, ди. Кемгә кирәк син? Эй, шаярма, Җәретдин. Соң әле генә менә безнең председатель легковой машинага утырып безнең бакча яныннан узып киткәндә миңа нәрсә дип кычкырды? Әлмәндәр абзый, печән җыярга төшәбез. Ни өчен эскерт башында торырга төшмәдең дип әйттеме? Әйтте. Соң бит ул аны көлеп әйтте. Күреп тордың, елмайды. Ә менә тагы эләктең Әҗәлетдин. Әгәр дә кешеләр мине күреп елмаялар икән, димәк ки, мин кешеләргә кирәк булып чыгам әле. Чөнки минем яннан елмаеп китсәләр, алар бүтән кешеләр янына да барып елмаялар. Аларның елмайганын күреп бүтән кешеләр дә елмая. Шуннан соң минем аркада ничаклы кеше елмая булып чыга. Шуннан соң мин кешеләргә кирәк булмыйммыни инде, надан? Өйләнәм диюең нәрсә инде? 91 яшьлек картка кем чыксын? Анысында синең эшең булмасын. Чиләгенә күрә капкачын табармын әле. Ярый, ярый. Әйтик, өйләндең ди. Ни кызыгы инде? Эй, Әҗәлетдин! Аның кызыгын өйләнгән кешеләр үзләре генә белә инде. Мактанасың ла инде. Мактансаң и. Әле минем мактанырлык рәт бар. Бабай, нихәл? Эй, кем ул анда? Илсур улым килгән бит. Әйдә, Илсур улым, кер монда, кер, кер. Кермим. Нишләп? Корт чага. Ә. Улым, балыңны ялап бетердеңме соң? Бетте шул. Алайса чакмый, әйдә, кер, кер. Улым, кер, кер, әйдә. Ни хәл әле? Әйбәт. Нәрсә кирәк соң, улым? Алма. Ничәү? Өчне. Нишләп бик күп алкалар? Илдуска, Ринатка, үземә дә. Нишләп үзләре килмәделәр? Вакытлары юк. Әнә су буенда каз сугыштыралар. О, эшләр бик серьезный икән. Болай булгач бирми булмас, улым. Хәзер, улым, хәзер. Әле. Мәле, улым, тот әле. Җылыйммы? Ашыгам дисең бит, улым. Бабай, син нәрсә эшлисең? Дача ясыйм, улым. Дача? Нәрсәгә? Йокларга. Төнлә дәме? Төнлә инде, улым, көндез белән кеше йоклап ятамыни? Куркмыйсыңмы? Ә, курыкмыйм, улым, кемнән куркыйм? Әнә сине чакыралар, улым. Бар, улым, бар. Ярый, хуш, бабай. Үз, улым. Шушындый яшь сабыйларын ташлап, бу якты дөньядан ничек китәсең ди? Боларны кеше итәсе бар бит әле минем. Укытасым бар, үстерәсем бар, өйләндерәсем бар. Бер айдан ук онытачаклар. Онытырлар микән? Онытсалар ни? Һәркемнең үз юлы. Каран Әлмәндәр, чардуган ясыйм дип син мине алдадың. Дача салып ятасың икән бит. Нәрсәгә ул дип сорагач, йокларга дидең. Үлемнең нәрсә икәнен белмәгән кечкенә генә сабый балага каберем өстенә чардуган дип әйтеп тора алмыйм бит инде мин. Кара әле, сабыйлар белән сөйләшкәндә син миңа килеп кысылма инде. Шунсы да аңлашылмый, ни өчен чардуганны бакчага корасың? Зират бар. Шул шул гына җитмәгән иде тагы. Үзем үлмәс борын зират өстендә чардуган корып ятсам, миңа кешеләр нәрсә әйтер? Алар да миннән күреп чардуган кордыра башларлар. Нигә аларны ашыктырырга? Сүз табып булмый сиңа. Сүз тапмасаң, тик кенә тор. Бик тик торасы да бит. Нишләргә инде синең белән, ә? Усаллансам, усаллансам. Тик эх та әйтә алмыйсың алуын. Тик нигәдер усалланасым килми. Әҗәлетдин. Әнә күрәсеңме кем килә? Кем? Хәмдебану. Ул миңа хатын булырга тиешле карчык. Карале. Ул минем белән сөйләшкәндә син миңа килеп комачаулама, яме? Мин үз сүземне әйтергә тиеш. Туктале, сабый булма, соңгы минутларыңда үзеңнән көлдермә. 91 яшькә җитеп үземнән кеше көлдермәдем. Сүземне дә аяк астына салдырмадым. Хәмдебану ризалыгын бирсә, кулыңны куясыңмы? Хәмдебану ризалыгын бирсә, карарбыз. Өзеп әйт, комачаулыйм. Ай, син бигрәк бәйләнчек булдың, бер дә арттан калмыйсың, эт шикелле. Беләсеңме кем син? Кем? Собака. Бетте, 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 бетте. Риза булса карарбыз. Хәмдебану! Хәмдебану! Кер әле, кереп кенә чык әле. Өммениса? Син дәштеңме соң, Өммениса? Кара әле, бер дә кергәнең чыкканың юк. Өммениса! Ай Алла! Ишетелде генә микән ни соң? Хәмдебану. Әстәгъфируллаһ. Исәнме? Исәнме дип кал. Нәрсә әллә үпкәләдеңме, ә? Үпкәләмәскә соң инде. Андый сүзне ишетмәгәнгә ни гомер бит. Башка берәү булган булса, таяк белән башыңа гына бер кундырган булыр идем. Нишләп миңа кундырмадың соң? Ә? Әлмәндәр абзый, сүзләрең тозсыз булса да, эчеңдә усаллык юк бит соң синең. Ай, Хәмдебану сүзләрең. Телең мин әйтәм бигрәк татлы инде. Инде менә шулай иттереп, Әлмәндәр картка кияүгә чыгарга да ризалыгымны биреп. Син әле хәлифә. Кызма әле, кызма әле. Мин юк сүз сөйләсәм дә буш сүз сөйләмим, ниятем чын минем. Белмим мин сиңа ниятеңне. Әйттем бит, таяк белән башыңа берне генә кундырырмын. Ярар, яшь вакытта сукмаганны хәзер генә сукмас. Түзәрмен, түзәрмен дә. Түзәрсең, түзәрсең дә, Әлмәндәр картка кияүгә чыгарга ризалыгыңны да биреп куярсың. Ханымнар. Ялгыз яшәүләре бик читен бит. Ий, куркытма. Сынык сорап урамга чыкканым юк, Аллага шөкер, пенсиям җитә минем. Ай, бу сәвитне! Менә пенсия биреп аздырып бетерде карчыкларны. Менә тамагың ач булса, син үзең үк эзләп килер идең әле Әлмәндәрне. Мыскыл итмә, мыскыл итмә. Мыскыл итмим мин сине, Хәмдебану, кызганам. Кызганма да, минем кызганыч көнгә калганым юк бит. Калгачтыннан соң була ул. Картайдың бит инде. Менә бит, өч аяклап йөрисең бит. Булсын, булсын, булсын. Ә, авырып нитеп калсаң, яннарыңда кемнәр утырыр да, кемнәр карар син. Ярый ла ул әнә әҗәл дигән җүнсез нәрсә тиз генә килеп алып китсә. Алып китми интектерсә нишләрсең? Куркытма, куркытма, хәзер заманасы ул түгел. Ялгызымны гына калдырмаслар әле бит. Ой, кире беткән карчык, нәрсә инде Әлмәндәр картка кияүгә чыкмыйм дип кистереп әйтәсең Әй, билләһи, әйттем бит инде, Әлмәндәр абзый. Гомерең буе миңа бәйләнде. Башта бүтәннәргә димләде. Инде хәзер үзенә уйнап әйтәме дисәм, чынлап әйтә икән, кит аннан. Шулай инде, шулай. Яшьрәк вакытта сиңа яшьрәкләр кирәк иде. Ә картайгачыннан менә сиңа миндә бик әйбәт. Юк, Хәмдебану, чынлап әйтәм, уйлап кара әле, ә? Уйлыйсы нитәсе юк, үзеңнән биздерәсең килмәсә, башка миңа андый сүзне әйтмә. Уйнап та әйтмә, чынлап та әйтмә, килешми әле, Мөнәвәр абзый, без инде олы кешеләр. Ярар, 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 риза булмасаң, көчләмим. Риза булсаң, үзең килеп әйтерсең. Әйтермен менә мин сиңа, картаеп акыл кермәгән нәрсә. Әйтермен. Ялынып бармый! Үлем! Үлем! Тагын ниләр генә кыланырсың икән? Үлем! Явыз карчык әллә тыңлап тордыңмы? Үлем! Бөтен урамга шар ярып сөйләшеп тора да тыңлап тордыңмы дигән була. Ходаем! Нәрсәгә такта турый? Ни кыланырга җыена икән дисәм, башка чыгарга җыена икән бит, үлим! Кара әле, кортка, син үлсәң, үләрсең. Бик ашыксаң, бара тор, имә. Мин әле үләргә җыенмыйм. Әйтәм, малаеңа кереп әйтәм. Менә әйтеп кара. Бөтен авылга кычкырам. Белсеннәр кем икәнеңне. Әйтәм. Әйтәм, үлем. Искәндәр! Искәндәр! Карале моны, өйләнәм ди! Өйләнәм ди! Тәүбәлән Ходаем, әстәгъфирулла. Үләм, үләм. Кара әле син аны. Өйләнәм ди бит, өйләнәм ди. Әйдәле. Әнә, әнә, әнә күрегез, әнә, әнә. Үзен, үзеннән сорагыз. Әйдәле. Менә шу. Әтекәем, әтекәем, үләм. Итәгемә басканың. Менә шушы урында 18 яшьлек егетләр шикелле сайрап торды. Әйт әле үзенә бераз. Әттәй, нишләвең инде бу тагын, а? Әле сиңа кереп әләкләдемени? Ах, бу явыз карчык. Мин аны. Карчык. Тор әле, моны. Әстәгъфирулла, нишләдең? Тор әле. Дәү бабаем, дәү бабаем, ярамый. Иң матур, иң акыллы дәү. Бар, утыр, утыр, Кызым, менә әбиең азды. Кара әле нәрсә дия, кара ишетәсеңме? Әби ялгыша. Кем ялгыша, нигә аның сүзен сөйлисең син, ә? Соң үзе генә түгел, безне дә оятка калдырырга җыена бит, өйләнәм ди бит, ә өйләнәм ди. Өйләнсә ни булган? Син, кызым, тик кенә тор. Син әле бер нәрсә дә аңламыйсың. Ничек инде бер нәрсә дә аңламыйм? Дәү бабаем ялгыз, өйләнсә ни гаебе бар инде аның? Ничек инде? Ай. Кара әле менә, ничек инде ул ялгыз, ә менә без. Ә, сез икәү. Бабай синең картың, син аның карчыгың. Ә менә дәү бабаем ялгыз. Ай, рәхмәт, кызым. Менә син, кызым, яшь кенә булсаң да, шуның хикмәтләрен аңлыйсың, име? Ә болар икесе дә җитмештән узганнар, шуны аңламыйлар, ә? Алай түгел ул, әттәй. Ничек соң? Алай түгел ул. Инде, әттәй, өйләнмәдең түгел, өйләндең. Әнкәй вафат булгач, ун ел да йөрмәдең, өйләндең бит, сүз әйтмәдек. Кем сүз әйтмәде? Менә бу хатының сүз әйтмәдеме? Әйтмәдем, ул чакта соң бит мин әле тел яшенә идем ич. Әйе, иреңнең колак итен ашадың, әллә мин сизмәдемме? Ярар инде, ди, анысы булган, беткән. Инде, әтәй, 100 яшеңә җиткәндә кит. Оят. Син малай актыгы монда минем яшемне санап утырма, яме? Нишлисең, әстәгъфирулла, Ходаем, нишлисең син? Кара әле, бәләкәй малай урынына бармый бит бу моны. Син бит дөрес сөйләмисең, бабай. Нәрсә? Сиңа чыннан да иртәрәк икән бит өйләнергә. Ничек иртә, кыз? Ә менә 100 яшь тулгач була. Йөз дә була. Котыртып утырма! Котыртып утырма! Сиңа көлке! Әтиеңә хат язып җибәрербез менә, монда кайтып, дәү бабасын котыртып йөри дип. Кара әле син аны. Аның белән без изаланабыз, сез түгел. Тор әле, җир салкыны тимәсен, кара әле, чүгәләп кенә тор, утырма. Әйдә әле, әтәй, Әйт бераз. әйбәтләп кенә сөйләшик әле. Инде, әтәй, башка вакытта синең сүздән чыкмыйбыз. Бу өйдә син хуҗа. Шулай, әйе. Әнә киленең Өммия дә каршыңда биеп кенә тора. Һәрбер әйткән сүзеңне тыңлый. Бик тыңлый инде хатының, бик тыңлый. Инде, әтәй, инде менә бер дә кирәкмәгәнгә бакча уртасына өр-яңа такталарны турап алачык салырга тотынганың өчен дә сүз әйтмәдек. Әллә соң миңа шуның өчен дә сүз әйтергезме? Искәндәр авыру, нигә аны борчыйсың? Эләктер ул түшләреңне. Ата белән бала сөйләшкәндә син кысылма. Әйдә, сез кереп торыгыз әле, икәү генә сөйләшик әле. Сине тыңлыймы ул? Сине бит ул олы кешегә дә санамый. Нигә туктаусыз көләсең син, ә? Кызык ич! Сиңа кызык кына булсын. Соң дөнья кызык булгач начармыни соң, дәү бабай? Әнә, дәү бабаң да гомере буе кызык, кызык диеп яшәде. Күрәсең, хәзер нәрсә эшли? Аңа кызык. Ә менә безгә оят. Әйдә керәбез. Әйдә керәбез диләр сиңа, әйдә. Кызым, Бар. олылар әйткәнне тыңла. Әй, ипләп, ипләп әнә суга барып кайтырсың. Өйдә сәкеләрне җыештыр. Бар. Менә шулай, әти. Нәрсә шулай? Шулай. Эй, улым. Нәрсәнең шулай икәнен белмисең бит син. Аңламыйсың. Мәгънәсенә төшенмисең. Әнә хатының да кызык, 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 кызык кына итеп яшәде. Ди. Ә үзе кызыкның нәрсә икәнен аңламый бит. Мәгънәсенә төшенми. Син дә хатыныңа кушылып, мине ачуланып утырасың. Ачуланмыйм мин, әти. Эй, улым. Ачулансаң да бер сүз дә әйтмим. Дүрт энең дә терелеп кайтып, бишәүләп ачулансагыз да, сөенер генә идем. Эй, улым. Хәлләрең ничек соң, улым? Юк инде, әти, беткән. Эй, зарланма әле, улым. Соң үзең сорыйсың бит. Соң син яхшы диген. Яхшы диген. Ә син җырла, уйна, бие, көл. Кызыкның мәгънәсе шунда, улым. Шулайның да мәгънәсе шунда. Соң әгәр дә син зарлана дип, мин зарлансам, син сукрана дип, мин сукраnsам, шуннан нәрсә була? Улым, әйдә әле минем белән. Кайда? Әйдә, баргач күрерсең. Әйдә. Ансыз гына сөйләшик, әти. Эй, улым, мин синең нәрсә сөйләсеңне беләм, син дә минем нәрсә сөйләсеңне беләсең. Менә икәүләшеп шушы әчегән балны авыз итеп җырлашып утырсак, икебезгә дә шифасы тияр. Рамнарны кырып ясаган идем, әчүе җиткәндер инде аның. Әй, улым. Оп. Ай, ай, улым, хатының явыз синең, ә? Хатының бик усал дим. Соң ишеттем бит инде. Ишетсәң ярый. Соң шушы чирекне өйгә керттерми бит тәки. Нәрсәсе бар инде моның? Бу бит, улым, бал. Чын бал. Аракыны үзең беләсең. Үземнең дә өйгә керткәнем булмады. Йәле, улым, тот әле әйдә. Авырайтмас микән, әти? Атаң кушкач авырайтмас, тот, улым. Яле, әйдә. Опа. Улым. Менә шулай, менә шулай. Менә шулай, улым. Нәрсә шулай? Син, улым, үләргә ашыкма. Мин ашыкмыйм да бит. Әй, улым, ашыгасың. Ашыгасың, улым. Ашыкмаска кирәк. Синең әле сугышта үлеп калган дүрт энең гомере эчендә яшәсең бар. Менә кызык шунда була ул, улым. Менә сиңа әҗәл килә бит. Куркыткан була. Искәндәр саубуллаш дөнья белән, ди. Барыбер азапланып, изаланып яшисең, ди. Болай иттереп азапланып яшәгәнче дип син үзең дә риза буласың. Менә шул вакытта, улым, риза булмаска кирәк. Алдарга кирәк әҗәлне. Алдарсың аны. Була, улым, була, алдап була. Менә сөйләп күрсәтимме? Тыңла. Менә сиңа әҗәл килә, әйе бит? Куркыткан була. Ә син сер бирмисең. Ала карга дигән, ой, асыл кош дип җырлап җибәрәсең. Алла карга дигән, ой, асыл кош, кунган җирең кайсылай имәндә. Син башың исәндә, мин нимәдем, башкаема хәсрәт килгәндәй. Син башың исән дә мин әймәдем, башкаема хәсрәт килгәндә. Җырлабыз ак. Хәлем юк, әти. Бушалап җырла. Ала карга дигән ой асыл кош имән башларында ник кундаң? Ә ник кунганыңны да ай белмәгәч, якты дөньяларга ник кундаң? Әле кунган белмәгәч, якты дөньяларга ник Булмый, әти, булмый. Эй, улым, Ялла. син пешмәгән арыш камыры, боламык син. Туктале, улым, утырып тор әле. Өйгә керик, әти. Туктале, улым, без синең белән сөйләшмәдек бит әле. Булды, сөйләштек. Аңламадың син мине, улым. Улым, болай булгач хатының әйт. Бераздан миңа чәй чыгарсын. Ай, ай, бу сугыш. Арам итте бит. Жибадурдай малайларны. Аңлашылды, Әлмәндәр. Нәрсә аңлашылды? Үз хәйләңне үзең ачып бирдең. Мине алдап йөртәсең икән ләбаса. Ярамый бит болай, Әлмәндәр. Ярамый бит болай, картлач. Кил әле, карышып маташма, куй кулыңны. Нәрсә миңа җикеренәсең син, ә? Мин сиңа кул куймыйм дип кистереп әйткәнем булмады бит. Болай булгач, китер кәгазеңне. Моның кайсына куясың? Ана эченә. Әҗәлетдин, мин яза белми икән ич. Хәйләләмә, председатель булып эшләдең. Эй, җаным бәгырем, аның заманы шундый иде бит. Әйдә, кулыңнан тотып яздырам. Әлмәндәр дип кенә искечә яза беләм. Әҗәлетдин. Әллә соң мин әйтәм, кул куер алдыннан берәрне тотабызмы, ә? Эй, әйдәле, чын бал бит, үзем кыйган бал. Әй, бал тоттырам дип этлек эшләргә җыенасыңдыр әле. Әйдәле, син мине кем дип беләсең ул хәтле? Әйдәле, әйдәле, кил әле, утыр әле. Каршы, әйдә, әле, әйдә. Әйдә. Әйдә, минем исәнлеккә. Ә, юк, булмый. Нишләп? Беренчедән мин командировкада, эштә. Аннан инде ничек мин сине исәнлеккә эчәргә тиеш? Мин бит сиңа исәнлек саулык теләп Алайса килмәдем. минем җаным өчен тот. Әйдә, аннан кул куясың бар бит. А, Әйдә. Ничегрәк, ә? Әйбәт. Начар нәрсә эчеп 91-гә җитеп булмый ул. Син белән тагын шулай кайчан очрашабыз әле. Әйдә, утыр, утыр. Оп. Әйдә, әйдә, иркенләп утыр. Рәхәтләнеп утыр. Әйдә, әйдә, тагы бирим, әйдә. Әйдә, әйдә. Әйдә, рәхәтләнеп утыр, әйдә, җырлап бирәм бер, әйдә. А, юк. Ала карга дигән асыл кошны җырлап бирә күрмә. Нәрсә, ошамыймыни? Юк. Телең шомлы. Ай, нәрсә, шомлы җырны син дә яратмыни? Юк. Әй, әҗәлетдин. Әлмәндәр картның үз гомерендә шомлы җыр җырлаганы булмады аның. Әйдә, бу юлда. Синеңчә булсын, шартым, җырлыйм. Ә мин җырлыймын шырдыйна, шырдый белән мырдыйна. Ә мин җырлаганны шатмасаң, үзең җырлайсың дыйна. Шатма. Әйбәт. Ә мин җырлыймын шырдыйна, шырдый белән бырдыйна. Җырламас идем шырдыйна. Тыңлаучысы шыртыйлы. Тыңлаучысы шыртыйлы. Карады. Әлмәндәр дус. Мин синең яныңа килгәннән бирле синең сүзеңнән чыкмыйча йөрим, име? Ә син һаман миннән көләсең, име? Һаман да мине мыскыл итәсең, име? Ярамый бит болай, Әлмәндәр дус. Ярамый бит болай, ахи. Яратам бит мин сине, Әлмәндәр дус. Валлаһи, яратам. Яратмаган кеше белән һаман да тиз үзәм мин. Я нигә көләсең, нигә көләсең, а? Соң көлке бит. Я нәрсә көлке? Нәрсә көлке? Үлем көлке. Юк, көлке түгел. Көлке әҗәлетдин. Соң, соң үзең уйлап кара. Ничек көлке булмасын? Хәзер бит инде адәм баласы әнә спутникка утыра да җиде кат күккә менеп, күк тирәли әйләнеп җирне киләп йөри. Газраилнең маңгаеннан гына чиртеп үтә. Ә менә шуннан җиргә төшә дә юктан гына үлә дә китә. Ә безгә ярый инде, без карт кешеләр, ашасын ашаган, яшисен яшәгән. Ә бит менә япь-яшь җегетләр үлә бит. Живодурдай җегетләр үлеп китә. Эх! Ассалуди, Болгаруди, гуляйте, теке кыз белән шул гуляйте, теке кызлар белән. Кара әле, Әзәлетдин, ә син беләсеңме, нәрсә дигән сүз ул Ассалуди, Болгаруди, а? Әй, син белмисең шул әле, син аның мәгънәсенә төшенмисең. Ә мин аны беләм. Мин аның мәгънәсенә төшенәм. Ассалуди, Болгаруди. Эх, Әлмәндәр дус, яратам бит мин сине. Әлмәндәр дус. Валлаһи газим, кагылмас идем мин сиңа. Нишлим? Әйс! Я, үзеңне сызып кочаклап, суырып. Азраил! Сырдыган тактаңны ышкыра. 1550 нче номерлы әҗәлдән хәбәр юкмы? Юк. Нишләп йөри ул? Киткәненә 12 сәгать вакыт үтте, Әлмәндәр һаман да исән. Белмим. Нәрсә бу? Белмим. Бәлки Әлдермеш авылын таба алмый йөридер. Юкны сөйләмәгез. Кесәсендә җир өстенең микрокартасы бар. Сез булып сез дә картадан Әлдермешне күрсәтә алмадыгыз ич әле. Ярый, күпне белмәгез. Барыгыз эшегездә булыгыз. Мөмкинме? Ха! Кайткан! Кер! Кайда Әлмәндәр? Юк. Ничек юк? Кызгандым мин аны. Нәрсә? Живадур шикелле тап-таза бер кеше. Нинди Живадур? Әлдермештә Живадур дигән сүзне Живадур дип йөртәләр. Ә Васадури Багаруди дигән җырны Ассалуди Булгаруди дип җырлыйлар. Син нәрсә лыгырдыйсың? Лыгырдамыйм, Әлмәндәр үзе шулай дип җырлады. Ассалуди Булгаруди гүлләй җитте кыз белән дип җырлады. А, әле син Әлмәндәрне алып кайтасы урында анда җыр өйрәнеп яттыңмы? Тыңлыйм, бөек Алла. Яхшы. Әгәр дә үзе сизеп алган булса, миннән рәхим-шәфкать көтмә. Беркая да китмичә мине шушында көтеп утыр. Эләктеме? Әй, син дә сорап алма әле. Ә мин барысын да беләм. Бүген кәгазьләр актарып утырганда синең тагын бер кыңгыр эшеңне күреп алдым. Моннан 70, 60 һәм 40 ел элек өч тапкыр шеф сине Әлмәндәр карт янына җибәргән булган. Ә син... Әкрен! Ни өчендер ул чакта бу этлегеңне Газраил сизми калган, ә хәзер оныткан. Алайса әйт, кайда Әлмәндәр? Антоновка авылында Евстигней исемле карт янында. Ахмак! Кара әле, карт төлке кайда качып яткан. Бу юлы миннән ышкыланмассың, Әлмәндәр. Кара әле, нигә син Әлмәндәр картны яклыйсың? Ә? Яклыйм? Әйе. Әйе, яклыйм. Нәрсә, хакым юк мәллә? Беләсең килсә, җан кисәгем дөнья үлемнән генә тормый. Әгәр дә мөмкин булса, үзем дә шул Әлмәндәр карт урынында булыр идем әле. О-о! Син үзгәреп кайткансың. Кызганычка каршы, үзгәрә алмыйм. Әгәр дә үзгәрсәм, Әлмәндәрне Газраил кулына бирмәс идем. Кара әле. Әлмәндәр дә Әлмәндәр дисең. Ә кем соң ул? Ниндидер зур ачыш ясаган танылган бер галимме? Әллә берәр җырчымы? Әллә берәр футболистмы? Ә кем соң алайса? Нәрсә эшләгән? Беркем дә түгел. Бер нәрсә дә эшләмәгән. Ләкин гомере буе яшәүнең ямен белеп яшәгән. Иң авыр чакларда да күңел көрлеген югалтмаган кеше. Азмы болар? Хәер, без синең белән нәрсә аңлыйбыз соң? Теге килә. Мин бит сине хөрмәт итәм, шуңа күрә кисәтергә уйладым да. Бәхетең сизмәде. Юкса күрсәтә идем мин сиңа Ассадули Булгарудина. Бар хәзер үк Әлдермешкә оч, Әлмәндәр картсыз әйләнеп кайтасы булма. знаком! Часто знаком! Кто там? А кто такой, знаешь? Не знаешь, баклажка дам? Бог ты мой, Альмандар! Знал. Баклажка не дам. Вот. Гости пришел. Чай давай, девка давай. Шайтан! Альмандар! Знаком. Ну как? Хорошо, хорошо. Молодец, молодец. Откуда ты пришел? А? Деревня! А своя деревня. Тебя давно не видал ведь. Айда, айда, Альмандар. Садись. А спасибо. Садись. А спасибо. Садись, айда. Я тоже собирался к тебе, Альмандар. Вот видишь, пчелы. Мед нужен. Нынче дождь. Дождь много, много. А у тебя мед есть? О, много. Вот больно хороший. Дождь есть, солнце есть, а цветы много. А пчела туда-сюда, много летит. Да? Сейчас тогда, знаком, у тебя кислый мед, медовуха есть? Чего нет? Того уж нет, не успел еще. Меня кислый мед есть. Ну да. Это гостиница. Садись. Садись. Оторопь садись. Хорошо, хорошо. Ну, попробуем, что ли? Давай, давай. Хорош. Хорош, Альмандар, хорош. Ну, будем. Здоровый. Хорош. Ага. Очень хорош. Хороша. Да, хорош. Альмандар, если мед пьет, ажаль бежал. Ажаль спал, Альмандар естегнай, знаком бежал. Ажал? Ага. Ажал. Да. Ажал. А! А кто он ажал? Смерть пришел. Чего, А, смерть пришел, говорит, а старик Альмандар давай, как его, туда-сюда, умирать будем. Ага. Альмандар тоже туда-сюда, застегнай, знаком бежал. Балагор. Ясна пить будем, девка гулять. Балагор. Хорошо. Очень хорошо. Медовуха есть. Ястегней есть. Ястегней есть. Ага. Альмандар есть. Ага. Старуха есть. А старуха не надо. Девка надо. 3 версты пешком пришел ведь. Девка нет, обратно бежать будем. Нет, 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 Альмандар, ты мой друг, давнешний друг. Ты у меня будешь ночевать. У меня. Давнишний друг, хороша друг, хороша знаком. Пошли, пошли домой, Альман. Пошли домой. Домой, домой, изба, изба, изба. Изба не надо. Изба не надо, чай не надо, кислый мед не надо, девка не надо, а песня надо. Давай песня пить будем, а? А салуды Болгородина. Давай. поле, в огороде девица гуляла. За ней ходят, за ней ходят, удалой молодцы. За ней носят, за ней носят дарами подарки. Люблю тебя, люблю тебя, люблю, уважаю. Через тебя Москву уезжаю. Через тебя, родная, Москву уезжаю. А спасибо, знаком. А спасибо, Рахмат. Уф. Ох. Жили мы с тобой, а? Да. Хорошо жили. Сколько лет вместе? 60. 60. 60. 60 лет соседей, знакомые, Да, да. друзья. А помнишь, Стагнай, когда на лугу сено косили, я из вашей деревни Марушку обнимал. Что вспомнил, а? А моя невестка Езембека увидал. Она говорит, Игорь, какой ты хулиган. Ну, она правильно говорила, ты всю жизнь такой был. А не забыл, мы с тобой вместе против Колчака воевать пошли. А помнишь, когда колхоз начали, ты ведь меня от смерти спасал. А во время войны, как мы с тобой работали, а? Да, Альмандар, да, много прошел, друг, много. Мало, мало я стогнай, очень мало. Эх, жить больно охота, жизнь больно хороша стала. Эх, чую, я стогнай знаком. Смерть приходит, поэтому к тебе пришел. 3 версты пешком пришел, прощаться пришел. Ерунду не болтай, Альмандар. Нет, не ерунда. Ерунда. Нет, не ерунда. Смерть приходит. Чую. Ты уж не думай, я жаловаться пришел. Сам знаешь, я ведь красиво жил. Песни пел, танцевал, плясал. Вот еще там и смерть обманул, увязал. Молодец, правильно, так и надо. А ты знаешь, браток, я ведь тоже маху не давал. Правильно. Жить будем, Альмандар, жить. Правильно. Туда ты не торопись, ай, друг, ай, не торопись. Правильно, знаком. А как дела-то? Ну, дело, конечно, молодое, да. О, правильно, правильно. Ты на 6 лет моложе меня. Совсем молокосос. Честные слова, так. Айда, застагни знаком. Пьесна петь будем, а? Айда. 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 Ала, карга, дигән аясылкош. Ала карга дигән ай асыл кош кунган җирең кайсылай имәндә. Син башың исән дә мин нимәдән башлыйм хәсрәт килгәндә. Син башың исән дә мин нимәгән башлыйм хәсрәт килгәндә. Так. Так. Ала карга дигән ай асыл кош имән башларына ник кунган, ник кунган да ай белмәгән, якты дөньяларга ник тулган, ник кунган да син ай белмәгән, якты дөньяларга ник тулган. Помнишь, я с Тагной знаком. Во время войны-то похоронки на твоего сына Ивана, на моего сына Хайртина в один день получали вид. Да. Эй! Айда! Камина! Пушай! Ищет меня смерть. Смерть меня искать будет, а мы с тобой ко мне пошли. Гулять будем. На даче гулять будем. Своя дача ведь, Огородский дача. Нет, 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 Альмандар, ты мой гость. У меня спать будешь, ночевать. А снуха ругать будешь? Ну, нет, нет, нет. Сноха хорошая у меня, хорошая. А, тебя очень любит, ой, любит. Ой, спасибо, да. Спасибо. Слушай, немножко ты здесь посиди, я пойду там распоряжусь. Спасибо, рахмат, рахмат, знаком. Катенька! Катенька! Катенька, милая! Катенька! Ачтым бүген, Әлмәндәр. Нәрсә булды икән миңа дип торсың? Син собак икәнсең. Әйе, мин фәкыйрегез. Әйдә, Әлдермешкә кайтабыз. Кайтыйк дисеңмени? Дим. Тукталыгыз. Җәстәгенәй знаком белән саубуллашып чыгыйм да. Бәлки кирәкмәс. Нишләп? Нишләп дип үзең дә беләсең, ул да яшь кешеләрдән түгел. Синең авырайганыңны күрер дә кәефе китәр. Син бит кешеләрнең кәефе кырылуын теләмисең. Менә бу юлы син дөрес әйттең. Менә бу юлы син хаклы. Мин үз гомеремдә беркайчан да кешеләрне борчырга яратмадым. Әйдә, менә бу юлы синеңчә булсын. Киттек. Әҗәлектин, юл аягына әллә тотасыңмы? Ә ярар. Үзеңә кара. Кыстамыйм. Әйдә. Ятып бераз ял итеп ал, Әлмәндәр, арыгансыңдыр. Акылың алтын икән. Мине йоклаткан булып, йоклаган вакытта мәңгелеккә теге дөньяга алып китәргә чамалыйсың син, чучка. Син нәрсә инде? Мине кем дип белдең ул хәтле? Кул куймаган килеш сиңа орынаммы соң? Синең өчен эләгәчәк миңа эләгүен. Тик шулай да соңгы төнне үзеңә тапшырам. Маташтырма. Валлаһи, билләһи. Төнне алып китмим мин сине. Таң атканда, кояш чыкканда, көн уянганда. Күңелең гел яктыда булгач, үлемең дә яктыда булсын. Ә бүген төнлә син теләгән нәрсәңне эшли аласың. Җәйге кыска төндә нәрсә эшләп булсын ди? Ашап туймаганны ялап туймассың. Уйла, үкенечләрең калмыймы? Юк. Мин үз гомеремдә үкенердәй эшләр кылмадым. Ниятләгән эшләремнең бөтенесен җиренә җиткереп, эшләп бетереп туктадым. Ярты юлда менә шушы алачык кала да. Тагын инде Тагын әле якты дөнья кала икән. Дөнья кала. Эх, менә шушы дөньяны рәтләп бетереп булсын иде. Сугышлар булмасын иде. Адәм балалары һәммәсе дә Әлдермештәге Әлмәндәр шикелле 91 яшькә җитеп, үз үлемнәре белән үлсеннәр иде. Син нәрсәле мәлсерәп коелып төштең? Салындырма борыныңны, җебемә, чорты матер! Әйдә, алачыкны кадаклап бетерәм. Шаулама, әйдә, шаулама дим. Кирәкми. Шаулама дим мин сиңа. Кешеләрне уятасың. Нишләргә инде синең белән, ә? Китер. Кәгазең. Йә инде, үзем сорап торганда. Китер дим мин сиңа. Ләкин караны, Әлмәндәрне җиңдем, үз сүземне иттем дип мактанасы булма. Үзем кул куям. Чөнкәен Әлдермештән Әлмәндәр гомере буе үз язмышына үзе хуҗа бит. Карале, ичмасам өйдәге улың, киленең, оныгың белән бәхилләш. Кирәкми. Йокылары бүленмәс. Кит. Ярыймы? Кадалып кит. Соңыннан миңа үпкәләрлек булма, ярыймы? Эй! Әлмәндәр! Кызганам бит мин сине. Сиңа ярдәм итәсем килә. Тик ничек ярдәм итәргә икәнен генә белмим. Таптым! Нәрсә таптың? Таптым, Әлмәндәр! Нәрсә таптың? Син исән калачаксың. Әйт тизрәк! Искәндәр! Малаең Искәндәр! Фамилияләрегез бер, исемнәрегез ошаган. Әлмәндәр, Искәндәр. Исеменең башына кара гына тамызам. Газраил түгел, Ходай үзе дә берни сизми. Әйдә, кул куйдырып Нәрсә? Син минем актыккы улымны да алып китмәкче буласың. Син мине кем дип Гафу ит, Әлмәндәр. Малаең Искәндәрне исеңә төшереп ялгышканмын. Эй, дөнья, дөнья. Ассалути, Болгороди. Кара әле, Әлмәндәр. Теге, ястәгенә ничек? Синең урынга бата бит, әй. Әйбәт. Син, Әйбәт. һаман, һаман, ничек мине? Син, син, Булды, булды, булды. Булды. Мә, мә. Ут алып кит. Әйдә, куй кулыңны. Әҗәл иттең. Әз генә сабыр ит инде. Яшьләр килә. Шулай бер. Гөлфирә, нигә сез менә безнең авылда тумагансыз икән, ә? Әллә нинди сораулар бирәсез сез, Мансур. Ә нигә ярамыймыни? Уйлап карагыз. Ә мин уйламыйм. Уйламагач, андый сорауны бирмиләр. Авылда шулай инде. Сорауны уйлап торып әйтмиләр, тоталар да әйтәләр. Шәһәрдә генә уйлаган булалар. Әйтерсең, бездән артык җирләре бар. Алар да ике аяклы, менә без дә ике аяклы. Каз да ике аяклы, тавык та ике аяклы. Эләктереп ала беләсез. Соң син дә эләктереп ал, ачык авыз, нәрсә карап торасың? Шаулама. Шаулама. Соң җегет белән кыз сөйләшүе сиңа нәрсәгә кирәк? Тыңлыйк әле, ничегрәк бетәр икән. Мансур, сез нигә уеннан киттегез? Сез дә киттегез ич. Соң мин нишлим? Миңа бабам әйтте, унтугызынчы Матрый кызы өйдә бул, диде. Кайсы баба? Әлмәндәр бабаймы? Ул бабам минем каты акыллы. Сиңа менә Искәндәр бабайдан сорарга кирәк иде. Ул рөхсәт биргән булыр иде менә. Дәү бабаймы, бабаймы, ышанда түгел. Ләкин ул минем дәү бабаем, иң акыллысы, иң матуры, ә беләсең килсә, ул нәселебезнең тамыры. Ай, рәхмәт, кызым. Әлмәндәр бабайны күрдем. Ул күрше авылга китте. Ул анда китсә бер ике-өч көнсез генә кайтмый инде. Мин яхшы беләм аны. Гөлфирә. Ул миңа әйтте. Гөлфирәң кайтты, диде. Моның өчен картлачка эләгәчәк. Ярый, Мансур, минем йокым да килә. Чао! Туктагыз әле. Егетләр белән сөйләшкәндә, йоклыйсы килә дип әйтергә ярамый. Ни була? Әдәпсез! Некультурный! Сез нигә миңа бәйләнәсез, ә? Кайткан саен миңа бәйләнәсез. Сезнең белән сөйләшәсе килә, шуңа күрә кайтканыгызны көтеп кенә торам. Яратам дип әйтмәкче дә була торгансыздыр әле. Ә нигә? Яратам дип әйтер өчен уйларга кирәкми. Ә менә яратмыйм дип әйтер өчен уйларга кирәк. Ни була? Сезнең белән! Ну и пошел! Безнеңчә сөйләшмиләр шул болар. Боларның сөйләшүләре үк тәмле. Нәрсәсе тәмле инде? Тырт та пырт. Ә, бөтен хикмәт тә шунда шул. Ул теге без яшь вакытта гына ирләр генә сөйләшә торган иде. Хатын-кызның теле кияүгә чыкканнан соң ун елдан соң гына ачыла торган иде. Төннәрен йоклаганда да түшәкнең читенәрәк шуышалар ие. Куркалар ие! Эй! Куркак хатынны кочаклауның ни тәме бар соң аның? Менә ул үзе кочагыңа шуып керсен. Үзе менә теле белән менә болай иттереп әрләгән булсын. Эй, карт тәре! Яратам дип әйтер өчен уйларга кирәкми. Чөнки күңелдәгесен әйтәсең. Ә менә яратмыйм дип әйтер өчен уйларга кирәк. Әгәр дә бер мәртәбә яратмыйм дип әйтсәң, икенче мәртәбә яратам дип әйтүе авыр булачак. Яратам дип әйтеп тә, бик ялгышырга мөмкин. Ә күңел, ә күңел беркайчан да ялгышмый ул. Истә тотармын. Дөресен генә әйткәндә, авылга да син бит мине сагынып кайтасың. Ә менә монысы ялган инде. Ялган дип әйтергә ашыкма. Чын дип әйтәсең була. Кара син аны ниндигә? Менә шулай. Гөлфирә, син миңа ачуланма инде, мине сагынып кайтасың дип әйтүемә. Аның ни гаебе бар? Менә бит мин дә сине сагынып көтеп торам. Ә күңелең мин сагынганны сизә. Гөлфирә. Нигә безнең авылда тумагансың икән дип әйткән идем бит. Әйткән идең. Менә, менә безнең авылда туган булсагыз, менә, менә безнең авылда үскән булсагыз, кем бергә йөргән булыр идек. Әле син миңа кул яулыгы да чигеп бирер идең. Кулъяулыкны хәзер авылда да чикмиләр. Ә син чигәр идең. Гөлфирә. Гөлфирә, син миңа бик матур гына бер кулъяулык чигеп бирер идең. Чигә, чигә, чигеп бирә, улым. Һей, чынлап торып яратсаммы? Чынлап торып яратсам мин комнан бау ишәр идем. Иштеңме соң? Һей, комнан бау ишеп азапланырга әллә мин җүләрме? Комнан бау ишмәдем, әмма ләкин Искәндәрем тугач, Йөзембикәмә бишек ясап бирдем. Кулыма балта да тотып караганым юк я, бишегем сандугач оясы булды. Белдеңме? Ансар, ә син нигә миңа яратам дип әйтмисең? Ә син? Син яратмыйм дип әйтерсең дә. Ә мин аны әйткәнче уйлап карармын. Яратам. Яратам, Гөлфирә. Чынмы, Мансур? Чынлап, Гөлфирә. Үбешегез инде, хәерсезләр! Эх, нигә мин дә кеше булып яра алмадым икән? Батараклар белән күңелле чәч таравы, Күзәкләремен өзәдер бер елмаеп каравы. Күзәкләремен өзәдер бер елмаеп каравы. Батаракларын җуйдым, чәчләрем тараганда, Һәй туган үскән илләрем чит җиргә караганда. Һәй туган үскән илләрем чит җиргә караганда. Яратам. Яратам, Гөлфирә. Кычкырма, Шүлә. Кешеләр ишетә. Беркем дә ишетми. Дөньяда без икәү генә. Ә мине кая куясыз, мошенниклар, ә? Әле мин исән бит. Гөлфирә! Гөлфирә! Кояш чыкканчы бүтән минеке үзең бирдең. Әле мин исән бит, ә? Бу дөньяда без икәү генә ди. Ә мин кая? Ә мин бит яшим. Әллә инде акыл ук җиңеләйдеме, Ходаем? Өйдә юк идең ләбаса. Антонга китте дигәннәре, кай арада кайтып җиттең? Булсаң да булырсың икән, үлим. Әйдә әле, килен, миңа каршы биеп җиффер әле. Әстәгъфирулла. Ходай ничек? Искәндәр! Искәндәр, ничек әллә эшләгән бит? Искәндәр! Ишетәсеңме, чыгайм! Эх, эх, наданнар. Эх, дөньяның тәмен белмиләр. Япь-яшь башларыннан йоклап яталар бит, ә. Эх, хәзер бер 20 яшькә яшь булсаң иде ул, ә? Юк, 30 яшькә. Юк, 40. 50. Юк, 60. Юк, хәзер бер 70 яшькә яшь булсаң иде. Кем ул? Бу мин, Йөзембикә! Әлмәндәр! Төнлә су буенда нишләп йөрисең, Әлмәндәр? Айны саклыйм. Айны? Әйе. Аны урлыйлармыни? Ул бит бик еракта. Аңа кемнең кулы җитсен? Ә мин җирдәге айны саклыйм, Изембикә. Иңбашларына көянтә чиләкләр аскан айны. Әллә минеме, Әлмәндәр? Ә, син аймыни? И хасиятсез. Кит, юл өстендә торма. Китмәсәм нишләрсең? Суга төртеп төшерермен. Аннан соң тартып алырсың да. Бауга элеп киптерерсеңме? Төнлә берүзең су буенда нишләп йөрисең, Әлмәндәр? Соң син дә бит су буена ялгызың гына килгәнсең, төн дип тормагансың. Көндезләрен вакытым юк. Минем дә вакытым юк. Минем әти сине мактый. Ун кеше өчен эшли ди, печән чапканыңны карап торган. Алайса. Эш пешә икән. Нинди эш? Алай болай яучылар җибәрсәм, әткәң-әнкәң каршы килеп тормас. Минем әтием яучыларны яратмый. Кызларым үзләре теләгәннәргә барсын ди. Алайса тагы да әйбәтрәк. Көзен шаулатып туй итәрбез. Әйем, мин сиңа кияүгә чыгарга җыенмыйм да. Нишләп? Син әллә нинди. Авылның бар кызларына да күз кысасың. Аның хикмәте бар, Йөзембикә. Мин башка кызларга күз кыскан булып, бер күзем белән генә карыйм. Ә сиңа ике күземне тутырып карыйм. Нигә миңа алай карыйсың, Әлмәндәр? Болай гына. Нәрсә, Әлмәндәр? Әйдә, утырыйк әле. Ник? Менә су анасының чәч тараганын карарбыз. Кеше күрсә. Сөмбикә. Нәрсә, Әлмәндәр? Ай нигә шулай якты ялтырый, беләсеңме? Белмим, Әлмәндәр. Әнә, болытлар шулай ышкып йөреп ялтыратып бетергән инде аны. Әлмәндәр. Йөзембикә. Әйе. Ә йолдызлар нигә шулай җемелди, беләсеңме? Белмим. Әнә. Су буенда мәкәрҗә чиләгедәй матур кыз утыра. Кем икән ул матур кыз дип шулай күзләрен кысып-кысып сине карыйлар инде алар. Әлмәндәр. Һә. Без олыгайгач та ай шул урында торыр микән? Юк. Кая китә? Ә мин аны алып төшәм дә, үзебезнең өй кыегына кагып куям. Алай итмә, Әлмәндәр. Ай бит бөтен кешеләргә дә кирәк. Ярар, алайса, алып төшмәм, урынында торыр. Әлмәндәр. Һә. Без картаербыз микән? Беркайчан да. Без үләрбез микән, Әлмәндәр? Беркайчан да. Ходай язганнан узып булмый, Әлмәндәр. Ә нәрсә язгандыр инде, мин укый яза белмим. Алай димә, Әлмәндәр. Мин әҗәлгә ышанмыйм. Үз сүзеңне әйтмә, Әлмәндәр. Нәрсә син баядан бирле Әлмәндәр дә Әлмәндәр, Әлмәндәр дә Әлмәндәр дип абыстай булып утырасың монда, чорту матуры. Ни дигән сүз инде ул чытырматыр, Әлмәндәр? Әти Антон урысыннан ишетеп кайткан. Хатын-кызга ачу килгәндә әйтә торган сүз ди. Ачуланма миңа, Әлмәндәр. Таң әтәчләре кычкыра. Нигә көлеп каласың, Әлмәндәр? Суыңны алырга оныттым. Әй, синең белән. Хуш, Әлмәндәр! Хуш, Әлмәндәр! Йөзембикә! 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 Күр. Әнә үз күзләрең белән күр. Күрәм, Йөзембикә, күрәм. Үз күзләрем белән күрәм. Әтәй. Әтәй. Улым, синме соң бу? Мин? Мин, улым, әнием, Йөзембикә белән сөйләшеп тора идем. Әй, Ходаем, шул гына җитмәгәние. Эй, килен, син дә мондамыни? Монда, әткәй, монда булмый кая булыйм, җаныңда гына торам. Монда. Килен. Әү, әткәй, әү, әү, әү. Син, зинһар, мине ачуланма инде, яме, килен. Килен, каты сүз әйтеп, күңелеңне рәнҗеткәнем булмады бит. Юк, Алла сакласын. Ачулансам да үз итеп кенә, яратып кына ачуландым. Шулай бит? Шулай, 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 шулай. Эй, минем белән әрепләшү синең үзеңә дә җан рәхәте бит, килен. Синең ул җүнсез ирең көне буена өч сүз дә әйтми. И, манаң, манаң белә. Ә хатын-кыз Сөйләшмичә тора алмый. Хак бит. Хак, әткәй. Бик тә хак әйтәсең. Малайларга, кызларга хәбәр итергә кирәк. Нишләтергә кирәк дисең, килен? Менә сине мактыйбыз әле, әткәй. Аллага шөкер дибез инде, абый. Ай, рәхмәт. Балалар, Килегез әле, икегез дә утырыгыз әле яныма. Улым, менә син уң ягыма утыр, килен, син сул ягыма. Якынрак утыр, килен. Курыкма, якынрак утыр. Менә шулай. Балалар, күрәсезме, нинди матур итеп таң ата. Озакламый кояш та чыга. Улым, нишләп син болай юка киендең? Таң атканда Салкынча була. Әткәй, берәр җирең авыртмыйдыр бит соң? Йөрәгем урынында түгел, килен. Менә күңелем кош шикелле очып йөри. Алай икән. Ә соң болай кайда утырганыңны, ниләр эшләп йөргәнеңне беләсеңме соң? Килен, бар әле, бирегә Хандыбануны чакырып китер әле. Хәмдебануны? Әйе. Йоклыйдыр ул, әткәй. Эй, шушындый матур итеп таң атканда, кеше йоклап ятамыни, килен? Анысы шулай да, син дә ятып тор. Бераз җиңеләеп китерсең. Килен, әйткәнне эшлә. Үләм. юк. Әй. Ходаем! Кая җирдән вакытка чаклы? Ни? Дәү бабаң нишләгән? Нишләгән, нишләгән? Акылы җиңеләя башлаган. Бар Хәмдебану әбиеңне чакыр. Нигә? Беләсең ич инде, өйләнәм диеп саташа. Адәм көлкесенә калып бетәбез инде, Ходаем. Шул инде ул. Вакытында үлә белмәсәң, шул инде ул. Әби, бар чакыр. Күпне белмә. Күңеле булыр шунда, бар чакыр. Килен. Әү, әткәй, әү, әү. Монда гына, җаныңда тора. Үзеңә кушкан йомышны кешедән эшләтмә алай. Үлим! Колагың гына кара син аныңа, ай-ай. Колагың гына кара, ай-ай. Дәү бабай. Әү, кызым. Кызым, безнең сөйгән егетебез кая соң, ә? Дәү бабай. Кызым, менә минем каршыма килеп бассын әле шушында, ярыймы? Анда беркем дә юк ич, дәү бабай. Эй, кызым, минем күзләрем синекеннән әйбәт күрә. Колагым да әйбәт ишетә. Менә шушында минем каршыма килеп бассын. Нәрсә син, улым, әйбер чәлдереп тотылган кеше шикелле басып торасың, ә? Исәнмесез, Әлмәндәр бабай. Исәнмесез, Искәндәр бабай. Исән булмыйбыз, нишлик ди. Улым, син менә бая менә шушы урында нәрсә дип әйттең әле, ә? Бу дөньяда без икәү генә, бүтән беркем дә юк дидеңме, ә? Маладис, улым, дөрес әйттең. Ләкин карагыз аны, балалар, арагызга өченче кеше кертсәгез, теге дөньядан кире кайтып булса да икегезнең дә менә колакларын борып өзәрмен. Улым! Искәндәр улым! А? Менә шушы була инде синең киявең, беләсеңме? Кияү кайгысымы әле монда? Эй, синең белән сөйләшеп утырган мин җүләр. Балалар, килегез әле, икегез дә утырыгыз әле яныма. Якынрак килегез, балалар. Менә шулай. Ай, маладис, кызым. Дәү әбиең Йөзембикәгә ошагансың. Бәхетле булырсың. Ә синең Илсур атлы энең бармы әле, улым? Әйе. Кайда ул хәзер, нишли? Йоклыйдыр. Шулаймы? Бар әле, улым, үзең бирегә алып кил әле. Бирегәме? Бирегә булгач, бирегә инде. Йокласын Әлмәндәр баба. Улым, йоклаган булса, йоклаган килеш күтәреп алып кил. Дәү бабай. Кызым, җегет кеше ике әйттерми, алып килсен. Әтәй! Әйдә инде өйгә керик. Кызым, кара инде моны. Мин үзем бакчама кунаклар чакырдым, ә үзем өйгә кереп ятыйм инде. Дәү бабай, Син бит юри генә кыланасың, шулай бит? Эй, кызым, дәү бабаң гомере буе кыланчык булды. Нишлисең, Хәмдебану? Элек тә тулы түгел ие. Хәзер инде булганы да чыгып беткән. Оят инде, оят. Хәерлегә булсын диген, Өммениса. Килдеңме, Хәмдебану? Килдем, Әлмәндәр абзый, килдем. Ай, рәхмәт, Хәмдебану. Утыр, Хәмдебану. Утыр. Ярар, ярар, Әлмәндәр абзый, рәхмәт. Йоклый идеңме, Хәмдебану? Юк, уянган идем инде. Шулай шул. Ялгыз башка йокы керми ул. Менә мин дә йоклый алмыйм. Йокларсың, Әлмәндәр абзый? Эй, Хәмдебану, йокларбыз диде. Әстәгафирулла, Ходаем. Йокларбыз боерган булса, йокларбыз. Хәмдебану, нәрсә шулай иттереп инде син кияүгә чыкмыйм дисеңмени, ә? Ай, Алла, Ходаем. Чыгармын диген инде булмаса. Чыгарбыз, Әлмәндәр абзый. Чыгарбыз. Кемгә? Кемгә дип менә терел дә чыгарбыз. Нәрсә, мин авырыйммыни? Эй, килен! Ай, Алла, әү, әткәй, әү. Кайнатаңны ничек чирләтергә белми аптырадың лабаса. Үлем, ни әйтә дип торам. Торма әле монда, ачу китерә. Авырмыйм мин, Хәмдебану. Таза мин. Җен шикелле таза. Шулай, шулай, шулай. Хәмдебану, кил әле. Утыр әле яныма. Якынрак утыр, Хәмдебану. Ярар, ярар, Әлмәндәр абзый. Улым! Бар әле җиткәрәк китеп тор әле. Ник? Ник, ник? Егет белән кыз сөйләшкәнне тыңлап тору килешми бит инде. Курыкма, Хәмдебану. Юк, юк, Әлмәндәр абзый, юк, курыкмыйм. Тимин. Ялгыш кына кулым кагылып китсә дә, колак төбемә утыртырсың. Теге түбән очның бозау Закирның колак төбенә утырткан шикелле, хәтерлисеңме, яшь чагыңда? 25 яшеңнән ялгыз калып, беркемне дә якын җибәрмәдең шул, Хәмдебану. Гомерем буе бер ялгызы. Димләп карадым. Яшь гомере заяга узмасын, интегеп яшәмәсен дип башкаларга димләп карадым. Риза булмадым. Үземә кияүгә чык дип димләп карадым. Ачуланды. Ачуланган чакларым булды, Хәмдебану. Рәхмәт, Хәмдебану. Сүзеңдә тордың, сынатмадың. Ирем Мәрхүмне рәнҗетмәдең. Әгәр дә мин хөкүмәт башында булсам, синдәй хатыннарга медаль бирер идем. Ишетәсеңме, Гөлфирә кызым? Ишетәм, дәү бабай. Айманда! Айман! Шайтан. Шайтан син, Алмандар шайтан. Кая качтын, а? Кая качтын? Бакча чыгам, син юк. Аптыраш. Бригадир барам, ат бирайтам, Алмандар дус барам. Дус качкан начар. Алмандар дус качкан начар. Киләм, изба киләм, син юк. Тынылыйм, гур, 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 син тавыш. Садись, застогнай. Вот сидим, балакаем. Сыночек, снуха, внучка, Хандвано, сидим, балакаем. День идет, застогнай. Солнце идет. Ай, хороша. Яхшы, Алмандар, яхшы, бик яхшы. А. Нихәл, Искәндәрка, яхшы? Драстуй, ястәгнәй, дәдәй, драстуй, драстуй, драстуй. Килен! Нихәл, килен, яхшы? Драстуй, ястәгнәй, дәдәй, драстуй. Старик не слушает. Маклашка давай. Один сад ходит, песняләр поет. Нигә бер туктаусыз көләсең син, ә? Син инде Өммия урысча сөйләшә белмәсәң, тик кенә тор инде. Әй, сез генә оста инде. Ярый, ярый, килен, яхшы, бик яхшы. Бик яхшы аңлашабыз әле, хорош ди. Ну, как син кайткан, а? Мин бит курыккан, Әлмәндәр. Хороша җәстәгнәй. Ассалуди, Болгаруди. Спасибо. Балагур. Уян. Уян ди. Әлмәндәр бабай уянмый бит. Шаулама. Соң, баланы йокыдан уятасың бит. Шулай иттереп баланы йокыдан уяталар. Куркытырсың. Йоклыйсыңмыни, улым, ә? Йоклаулары бик тәмлемени, улым, ә? Йокла, улым, йокла. Рәхәтләнеп йокла. Оппа! Улым, мине таныйсыңмы, ә? Бу мин бит, Әлмәндәр бабам. Таныйм. Ай, молодец. Алма бирим, улым? Кирәкми. Алайса конфет бирим? Бирмә. Ә бал кирәкме? Юк. Интектермә инде баланы. Ай-яй. Улым, мин китәм бит. Кая? Бик еракка китәм, улым. Бөтенләй кайтмаска. Китмә, бабай. Ә менә син йокыңнан уянсаң, китмим. Ә мин йокламыйм, бабай. Ай, молодец. Әйдә җырлыйбыз, улым, ә? Җырлыйсым килми. Ә мин җырлыйммы соң? Җырла. Без андый малай түгел, без мондый малай түгел, безнең башлар балык түгел, кывырып ашамаслар. Алай түгел, шаяртасың гына. Ә ничек соң, улым, шаяртмыйм, улым, онытканмын. Шуңа күрә сине йокыңнан уятып, чакыртып алып килдем бит инде. Менә болай ул. Ничек? Без андый малай түгел, без мондый малай түгел, кая барсак та ярыйбыз, күгәргән калай түгел. Алма бир. Алмам, улым. Мин сиңа, улым, менә шушы бакчадагы алмаларны бөтенесен бүләк итеп калдырам. Ә хәзер, улым, әйдә, җырлыйбыз, ә? Шыргый белән Бырдыйны! Мин җырлыймын Бырдыйны, Шыргый белән Бырдыйны. Минем җырны ошатмасаң, үзең җырла шундыйны. Шушы сабыйлар дип үлә ул, үлә бөтен конфетны биреп бетерә. Молодец, молодец. Тел уртасында киебез шулай. Безнең үзебезнең инде безнең. Смотри, какой джигит, а? Молодец, молодец. Кайда Әлмәндәр? Алыгыз, сез дигәнчә булды. Кайда үзе? Алдагы бүлмәдә көтеп тора. Ул нинди тавыш? Ул мине кочаклый! Кем? Карт! Карт түгел. Әлмәндәр. Үлемсезләрдән үлемсез Әлмәндәр. Әлдермештән Әлмәндәр.